Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы. Студияда Руслан Харисов. Алга таба кайбер темалар турында. Тузан, пычрак һәм шүп 49-да 11 йортында яшәүчеләр пычрак подъезддан зорлана. Пенсия фонды һәм социаль иминят фонды функцияләре берләштерелде. Яңалык түләүләргә дә кагылды. 2023 елда тагын нинди үзгәрешләр көтәргә? Корда батабыз. Мондый хәбәрләрне безнең төшерү төркеме кышкы чорда көн сайын диярлек ала. Ләкин билгеле булганча медальнең ике ягы бар. Шуңа күрә бүген хезмәттәшебез ишегалды җыештыручыларның эшен күрсәтергә булды. Коммуналь хезмәткәрләрнең кар яву нәтиҗәләрен ничек җиңүләре, ни өчен кай вакыт җыештыручыларга планлаштырылганнан күбрәк вакыт кирәклеген турында алдагы материалда сөйләрбез. Шәфкать туташы булып эшләгәннән соң ишегалды җыештыручы була һәм ул бернигә дә үкенми. Галина Ермошкина инде 30 ел ишегалларында тәртип саклый. Бу һөнәрдә озакка тоткарланырмын дип уйламаган идем ди ханым. Жить негде было, из-за этого пошли дворники. Тогда комнаты давали, из-за этого и работаем дворниками. Потом дети маленькие были, в школу водить надо было, здесь рядом тоже посвободнее свой график у нас. Коммуналь хезмәткәрләр билгеләп үткәнчә узган кыш җылы һәм аеруча карлы булды. Бу сезонда бозлы яңгыр эш өстәде. Аларны җиңәргә ком һәм тоз катнашмасы ярдәм итә. Булар барысы да көздән үк әзерләнә. Җыештыручылар бозны йомшарту өчен тротуарларга тоз катнашмасы сибәләр. Утром пришли на работу, вообще гололед был. Вот соль посыпали, потом постояла, потом скребком убираем. 28-й год пошел. Лучше нашей работы нету. Приходите, кто желающий. Мәхәллә идарә компаниясында 71 ишегалды җыештыручы эшли. Коммуналь хезмәтләр тротуарларның шүп-чар камерларына, подъездларга килү юлларының чисталыгы өчен җавап бирә икән. Техника, машиналар юлы өчен җаваплы. Кар чистартуда кыенлыклар куелган машиналар өсти. Белгечләргә машина йөртү һәм рәтләр арасында маневр ясауның бөтен осталыгын күрсәтергә туры килә. Әгәр берни дә комачауламый икән, коммуналь хезмәтләр бер көн эчендә берничә ишегалдын чистартырга өлгерә. Ишегалларын җыештыручылар өчен иң яхшы бүләк халыкның аңлавы һәм рәхмәте. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Кар белән көрәштә коммуналь хезмәтләр генә түгел, автомобиль юллары предприятиясе эшчеләре дә катнаша. Әгәр төп проспектлар буенча шелтәләр булмаса, йорт тирәләрендәге юллар автомобильчеләр тарафыннан канәгатьсезлек уята. Алар сүзләренчә машина юллары кар белән тулган, чокырлар барлыкка килгән, проблеманы ничек шишәргә? Бу хакта хәбәрчебез материалында. Автомобиль сөючеләр өчен йорт тирәләрендәге юллар тозак кебек, анда әсирлеккә эләккән чыгу җиңел түгел. Шоферның нинди юнәлештә барачагын чокырлар хәл итә. Как довольны будем? Колея вон везде. Чистят, все нормально, молодцы. Ну, более-менее, видите же, работают люди. Кешеләр автомобиль юллары предприятиясе һәм автозавод районы хезмәткәрләре бүген 27-нче комплекс районында эшләделәр. Алар үз маршрутларын Мәскәү проспекты буйлап сайладылар. Яшьлинчылар бульварыннан Галиәскәр Камалга кадәр. Аларның эшләренә, проблемаларына аномаль салкыннар да өстәде. Салкында авыррак инде, кабинада да теге салкын дигәндәй. Шул инде иртәнге сагат 7-гә эшкә барыр өчен, мондый туңнарда машина кабызыр өчен иртәнге 4-нче яртыларда эшкә барырга туры килә инде. Хәер, кар чистартканда мәшәкать өстәүче салкын һава торышы гына түгел. Әкрен генә тырышабыз. Менә шул машиналар мишәйт итү генә әз генә нидә тоткарлык ясый дигән татарча. Шул Бүгенге көндә инде безнең специалистлар һәм предприятие автомобиль дорог хезмәткәрләре белән бергәлектә шушы машиналарны юл буе куйган машиналарны алабыз. Аларның номерларын без полициягә җибәрәбез һәм алар шаһит аларның хуҗаларын беләбез һәм телефон аша или квартираларына барып аларга мөрәҗәгать белән чыгабыз инде, чтобы алар машиналарын алсыннар. Шулай итеп, бүген тимер атларын башка урынга алган 40-тан артык машина хуҗасы белән элемтәгә керүе ирешелде. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 49-да 11 йорты пычрак һәм шүп-чар белән тулган. Анда яшәүчеләр сүзләренчә, торак коммуналь хезмәтләр өчен вакытында түләнгән квитанцияләр аларны тәртип һәм чисталык белән тәэмин итмәгән. Проблеманы минем хезмәттәшем Айзилә Шәймөхәмәтова тикшерде.
Тәмәке төпчекләре, реклама кагазлары һәм төрле шупшар. 49-11 йортында яшәүчеләр күптән инде бу күңелсез картинаны күзәтә. Өстәвенә подъездны еш кына үзебезгә юарга туры килә, ди Гүзәлия Заманова. Монда мусор инде безнең гомер буе җыештыручы юк. Октябрь аенда менә сүртеп чыкканнар иде. Һәрбер кеше үзенең ишек төбен сүртеп ала. Ә бит торак коммуналь хезмәтләр өчен квитанциялар вакытында түләнә, дип зарлана йортта яшәүчеләр. Ләкин бу да проблеманы шиша алмый. Алар әйтүенчә, җыештыручыны монда күптән күргәннәре юк. Кто-то семечки грызет, кто-то тут бросает тоже вот окурки. Выходим, сами подметаем. Тоже вот эти листовки с почтовых ящиков приходится тоже иногда подметать. Детей тоже не научат, они выбрасывают. Сами взрослые. А вот эта реклама уже это мусор. Это ни к чему. Никто не считает, а на полу валяется. Лишняя бумага. Йортка хезмәт күрсәтүче идарәче компанияда аңлатып үтүләренчә, аларның подъезд җыештыручысы бар һәм аның вазифаларына баскыч мәйданнарын җыештыру, көнкүреш чүп-чарын чыгару керә. Уборка производится систематически, но в связи с тем, что в новогодние праздничные дни были сильнейшие снегопады, и все дворники были задействованы на уборку территории. Поэтому подъезд был вымыт после праздников. Шул ук вакытта коммуналь хезмәткәрләрнең дә бәхәссез дәлилләре бар. Чиста идәнле фотосурәтләр, шулай ук башкарылган эшләр турында халык кул куйган белешмәләр. Айзилә Шәймөхәммәтова, Ленар Султанов, Яңалыклар. Яңа елда яңа үзгәрешләр дә көтелә. Әйтик, 2023 елның 1 гыйнварыннан пенсия фонды һәм социаль иминят фонды функцияләр берләштерелде. Һәм хәзер яңа структура барлыкка килде. Яңалык түләүләргә дә кагылды. Бу турыда тулырак Лилия Гатина материалында. Яңа универсаль пособие алу өчен гаризалар кабул ителә башлады. Түләү 17 яшькә кадәрге балалар тәрбияләнүче гаиләләр өчен, шулай ук иртә срокларда исәпкә баскан йөкле хатын-кызлар өчен бер юлы берничә федераль социаль ярдәм чарасын берләштерә. Назначаться она будет по итогам комплексной оценки нуждаемости семьи. Обратиться за выплатой можно будет через личный кабинет на сайте государственных услуг Российской Федерации в многофункциональных центрах и единых офисах клиентского обслуживания социального фонда. Яңа түләү алу өчен төп критерий гаиләнең җан башына уртача кереме бер кешегә яшәү минимумыннан артмаска тиеш. Шунысында билгеләп үтәргә кирәк, 1 гыйнвардан минималь хезмәт хакы аена 16242 сумга кадәр арткан. Бу төрле социаль пособиеләрнең һәм түләүләрнең үсүенә китерәчәк. Эшләмәүче пенсионерлар өчен дә үзгәрешләр көтелә. Традиционно в январе 2023 года провели индексацию страховых пенсий для неработающих пенсионеров. Размер индексации составил 4,8%. Еш ата-аналарны да яңалык көтә. Әйтик, 2023 елда беренче балага ана капиталы күләме 590 мең сумга якын, икенчесенә 780 мең сумга якын тәшкил итәчәк. Өстәвенә пенсия һәм социаль иминят фонды кушылгач экономияләнгән акчалар социаль түләүләрне арттыруга тотылачак. Моннан тыш хәзер дәүләт пособиеләрне тагы да оператив һәм адреслы бирәчәк. Лилия Гатина, Ленар Султанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Руслан Харисов, сезнең белән сау булашам. Исән, имин булыгыз. С 10 по 31 января в ТЦ на Пушкинской грандиозная распродажа шуб из мутонной норки, производства город Пятигорск. Также в продаже дубленки. Скидки до 50%. Акция меняем старую шубу на новую. Требуется домработница на постоянной основе. 919 628 99 95.